Сәлем дуслар, сіз Татарстанның төп яңалыкларын карыйсыз. Узган атнаның төп яңалыгы мәктәпләрдә соңгы кыңгырау шыңлады. Бу атнаның да актуаль яңалыгы булачак, чөнки формаль рәвештә 25 майда үткәрәләр. Соңгы кыңгырауны 2 тапкыр уздырмыйлар инде, Роберт. Уздыралар. 9-нчы сыйныфтан соң һәм 11-нче сыйныфтан соң китсәң. Һәм продленкадан соң. Татарстанда җәмәгатьчелек биналарын эвакуацияләү дулкыны дәвам итә. Күпләр моны 175-нче гимназиядә булган хәлдән соң халыкның уяулыгы белән аңлата. Исегезгә төшерәбез, ялган шалтыратулар өчен җинаять җаваплылыгы һәм реаль срок яный. Узган атнада Татарстан президенты Төркмәнстанда ил президенты Гурбангулы Бердымухамедов белән очрашты. Күрешүнең икътисади яктан уңай яклары турында сөйләп тормыйбыз. Чөнки Миннихановның Инстаграмына язылучылар өчен бу очрашуның төп нәтиҗәсе Бердымухамедовның безнең президентка Акдус исемле эт баласын бүләк итүе булды. РКН Twitter'ны акрынрак эшләтү таләбен кире какты, әмма бар кеше өчен дә түгел. Мобиль җайланмалардан кулланучылар сүрәтләр һәм видеоларны тиз генә йөкләй алмаячак әле. Twitter нәрсә ул? Син Инстаграмыңа приколлар һәм сүрәтләр алып куя торган урын. Мин үзем уйлап ясыйм аларны. Әйе, шулайдыр. Әлбәттә. 175-нче гимназиядә Рөстәм Минниханов әмере белән бассейн ясаячаклар. Акчаларны Татнефть оешмасы бирәчәк. Әлеге яңалык укучыларга мәктәпне яңача күзалларга ярдәм итү өчен кирәк. Моннан кала уку йортының эчке өлеше дә тулысынча яңартылачак. Россия күләм халык санын алу чарасын сентябрьдән октябрьгә күчерделәр. Татар булуыгызны аңлау өчен тагын өстәмә бер ай вакыт бирелә. Ике яңалык. Всин колониялар каршында хезмәт лагерьларын булдыру яклы. Тоткыннарга интернеттан кулланырга рөхсәт итәчәкләр. Интернет мошенниклык яңа законлы дәрәҗәгә күтәрелә. 15 яшьлек яшүсмер туры эфир вакытында Кадыровны шайтан дип атаган. Ә соңыннан малайның бөтен гаиләсе Чечня президентыннан гафу үтенеп видео мөрәҗәгать яздырган. Біз исә халдан әйтәбез, мондай алымнар яклы түгел. Гафу итегез. Леонид Слуцкий вечерний Ургант тапшыруында Казанны дөньядагы иң яхшы урын дип атап бөкләр булмаган Мәскәүгә тиңләгән. Без моңа өстәп Казанны Петербург белән чагыштырабыз. Путинсыз Петербург белән. 120-нче Казан мәктәбендә ОБЖ укытучысы балаларны пычак тоткан һөҗүм итүчедән сакланырга өйрәтә. Ә бәлки ипотекада булган очракта 25 мең сумлык хезмәт хакына яшәү серләренә дә төшендерер. Анысы да кирәкле күнекме? Метро Электротранс генераль директоры Әсфан Галәбов отставкага киткән. Бүтән янмаячаклар. Тиеш түгел. Талия Миңнуллина Tesla заводы төзелеше турында сөйләшү өчен Илон Маскны Татарстанда очрашырга чакырган. Завод белән ни булыр билгесез, ә менә Маск аңа машина бүләк итсә, Миңнуллинаның ни эшләячәген беләбез. Узган атнаның төп яңалыклары шушылар иде. Соңгы кыңгырау димәктән, Роберт, син мәктәпне нинди билгеләргә тәмамладың ул? Минме? Мин бары тик 5леләргә генә укыдым. Һәм? Һәм 4леләргә генә. Һәм? Һәм 3леләргә генә. Ә тагын? 5 o'clock. Nice to meet you. Nice to meet you too. Каралы синең француз телең бигрәк чамалы икән. Je m'appelle Robert. Сау булыгыз.